Хәерле көн Татарстан, хәерле көн хөрмәтле телевизор караучылар. Мин Эльза Әхмәтҗанов һәм тапшырыбызның иҗат төркеме якыннарыгызның игътибары, күтәренке кәеф, кыш салкынын сиздермәсен, җылытсын дигән матур теләктә бүгенге тапшырыбызны башлыйбыз. Яхшы кәефне һәр барчагызга да уйнагыз гармуннар тапшыру бүләк итә. Алым барышларыбыз Айзилә Батырханова һәм Татарстанның атказанган артисты Наил Сәгъдиев Урал якларында яшәүче үзешчән гармунчыларыбыз белән таныштыруларын дәвам итә. Узган тапшырулардан сезгә яхшы таныш булган милли җанлы Салават Гобәев безне Урал якларының гаҗәеп табигаты белән таныштырып, Чиләбе өлкәсе Арслан авылына кунакка чакырды. Хөрмәтле тамашачылар, уйнагыз гармуннар тапшыру сәяхәтне дәвам итә. Без Чиләбе өлкәсенең Арслан авылында. Әйе, бу татар авылы, биредә 500 хуҗалык бар, һәм инде барлык татарларны берләштереп торучы мәдәният учагы. Арслан мәдәният йорты сез күрәсез. Аның җитәкчесе Роза Мөхәррәмова бөтен җанын, тәнен биреп эшли. Әйдәгез әле алар белән якыннан танышыйк. Исәнмесез? Роза ханым Мөхәррәмованы Чиләбе өлкәсендә дә, безнең Татарстаныбызда да бик яхшы беләләр, чөнки ул бездә бик еш була, шулай бит, Роза ханым. Әйе. Әләйсән халык фольклор ансамбленең алыштыргысыз җитәкчесе. Һәр менә бу мәдәният йортының хуҗасы Роза ханым. Әйе, бу менә инде без моны килгәндә бераз тарихлар белән танышып килдек, һәм менә безгә әйттеләр, бу мәдәният йортының язмышы бик үзенчәлекле икән. 81 елны шушы мәдәният йортында иске клубта эшли башладым. 14 елны янып китте һәм 1 ел эчендә без 15 елны менә шушы мәдәният йортына салып чыктык. Ирем белән инде. 1 ел эчендә сез үзегезнең менә күңел кушу буенча моны төзеп чыктыгыз. Кредитлар алып, шушы мәдәният йортына салып куйдык. Бу нәрсәдән килә бу, Роза ханым? Бу менә шулай мәдәнияткә гашыйк булумы, яисә менә шушы татар әбиләре, апаларына менә шулай җыелу урыны булсын дип эшләү булдымы бу сезнең? Бу ярату килә әтиемнән, әниемнән калган инде. Ул әтиемнең илек аныкыда әбиләрне, бабайларны җыеп, хор эшләп, алар йөргәннәрне Чиләбе өлкәсенә шундый конкурсларга барып, бик зур уңышлар алып эшләгәннәр. Әтиемнән калган инде. Гаилә. Сезнең әтисе тоже шул клуб мөдире булып эшләдеме? Клуб мөдире булып та эшләгән, учитель булып та эшләгән, җырлар язган. Талантлы кешеләрдән талантлы кешеләр туа дип менә монда инде пишет сугып әйтә алабыз. Аңлашылды. Гомумән менә сез әйттегез, кредитлар алып төзедегез дип әйме, монда ничектер ярдәм булдымы соң, яисә бу бар тик сезнең үз тырышлыгыгыз белән нәрдә шулай ясап чыгардыгыз? Тырышлыгыбыз белән инде, икебезнең. Менә нәрсә әйтәсе килә, чынлап та менә мондый тырыш кешеләр, алар бер вакытта да үз эшләре белән кычкырып, мактанып йөрмиләр, алар тыйнак була. Дөрес бит, Наил? Дөрес. Минем башыма килми, ничек инде менә клуб янган, үзләре кредитлар алып, акчалар җыеп, үзләре менә шундый мәдәният йортын салдылар. Минем башыма килми. Андый кешеләр бик сирәк. Чынлап та менә бу очракта сез бик игелекле һәм бик саваплы эш эшләгәнсез, Роза ханым. Һәм монда инде сезгә менә миңа калса бар, бөтен авыл халкы сезгә рәхмәт әйтәдер. Әйтәләр, конечно.
Чынлап та менә бик матур интерьерында шулай уйлагансыз, кызыклы итеп. Нәкъ менә без килеп кердек, чын татар рухы, татарлыгыбыз хөкем сөрә. Менә үзенә күрә бу бер музейны хәтерләтә бит, ядкарханәне. Кайлардан җыеп бетердегез мондагы менә бу материалларны дип әйтик. Әбиләрдән үзләреннән сорыйбыз инде, тостамалларны коелган китерәләр. Менә бу зәймәне, зәймәләр. Кем бирәсе килә, китереп бирәләр инде. Клубта ятсын, карасыннар безнең халык. Борынгы әйберләрне. Һәм менә без инде алдан әйтеп киткән идек, Ләйсән халык фольклор ансамбле бик күп төрле конкурс, фестивальләрдә лауреат булган данлыклы ансамбль бит инде ул, сез аның җитәкчесе. Ничәнче елда барлыкка килде әлеге ансамбль, кайлардан нәрсә этәрде сезне шушы ансамбльне җыярга? Безнең иң беренче 81 елны, 82 елны булып китте вокальный ансамбль. Ләлә апам белән безнең многоголосный җырлар җырладык. Шуннан ул безнең килә балалар бакчасында, минең хәрендәшем эшли, Ләлә апамда эшләде. Анда балалар бакчасына, мәктәптә, шуннан безгә киләләр инде. Безнең семья барыбыз да баянда, балаларны, әбиләрне җырларга биргә өйрәтәбез. Минең килә ул культпросвет училище бетердем. Икенчеләй этнографический нидә укыдым еще, повышениеда. Специалист в области этномузыкального творчества, фольклорга әйләндереп, әбиләребездән өйрәнеп, бәйтләр, мөнәҗәтләр, уеннар, җырлар. Түгәрәк уеннарга да барып, гран-при алган бар, шуларны күрсәтәбез. Әбиләребез бер-ике Мәлик апабыз үлеп китте, бик күп өйрәткән әбиебез. Без истә алып, ул уеннарны, җырларны балаларга өйрәтәбез. Төрле конкурсларда катнашабыз инде. Анда бит сезнең әлбәттә уен кораллары күп, ләкин аңа карамастан сез бит әле менә йортта кирәк-яраклар, менә шушы йорт җиһазлары белән музыка тудырасыз. Монысы шул кадәр гаҗәп әйбер. Моны каян өйрәндегез? Әле үзегез менә шулай уйлап таптыгызмы? Үземнеке килеп чыга инде, нәрсә эзләп табырга, тагын икенче төрлерәк халык рәхәтләнеп карасын дип. Бу елы әнә салгылар белән эшләргә уй килде, җырны ишеттем дә. Менә торганы. Менә мин күрәм, сезнең монда менә балалар фотосурәтләре бар. Сезнең клубка балалар йөрийме? Балалар йөри инде, менә Шәмсетдинова Гүзәлия минең хәрендәшем, ул балалар белән түгәрәк уеннары бара. Җырлыйлар. Менә димәк инде бу гореф, гадәтләр саклана, буыннан буынга тапшырыла дигән сүз. Һәм бу иң мөһиме. Ничен дә без эшлибез. Роза ханым, менә шундый сорау. Безнең тапшыру уйнагыз гармоннар дип исемләнә. Менә Арслан авылында кич белән яки менә ничектер гармон, моңнар ишетеп буламы урамда? Була, уйныйлар. Бармы гармончылар? Бар. Безнең авылыбыз җыр-моңга гашыйк, гармонда уйнаучылар күп. Авыл яши, Авылыбыз яши, җырлый, уйный гармонда. Үзебезнең гаилә ансамблебыз да бар. Без марафон талантовта Чиләбедә катнаштык. Гаилә ансамбле булгачтан без моны инде һичшиксез үз күзләребез белән күрергә тиеш. Әйдәгез, карап китик.
Беләсезме, тамашачылар, биредә мин үземә шул кадәр күп мәгълүмат алам. Искиткеч. Менә күрәсез, безнең яныбызда Рәйсә апа, аның шуный матур киемнәре, бизәкләре дип әйтик. Һәм менә крючок белән бәйләүне Чиләбе өлкәсендә каю дип атыйлар икән. Шулай бит, Рәйсә апа? Һәм менә мин игътибар иттем, сезнең иягегездә ниндидер бизәнү әйберсе, ул нәрсә һәм нәрсә өчен кирәк? Бәлки безнең тамашачыларыбыз белмидер. Ул согалдырык дип атала инде. Аны кыз кияүгә чыккан чакта киеп чыккан. Үзенә аны бой үсә башлагач ук эшли башлаган үзенә. Үз-үзенә ясата. Үзенә эшли башлаган. Шуннан аны кияүгә чыкканда ул кигән. Көмеш тәңкәдән эшләнгән ул. Нәрсә өчен кирәк? Бу согалдырык кирәк, муен күренмәсен. Бездә менә кияүнең агасы койнага дип аталган. Койнатасы. Аларга муен күренмәсен. Алар элек бездә кызлар шу киленнәр инде. Ише яулык белән ышыклап йөргәннәр биттәрен. Койнага белән койнатадан. Йөзне күрсәтергә тиеш булмаганнарга менә шулай йөргәннәр. Менә бит. Һәр якның үз үзенчәлеге бар. Гореф-гадәтләребез шулай саклана. Рәйсә апа, менә тагын да шул шигүләрегезгә әйләнеп кайтсак, күреп торам, сезнең бик үзенчәлекле, бу димәк, тәкъне Чиләбе өлкәсенә хас шигү үрнәкләре кулланасыз сез, әйеме? Безнең үзебезнеке генә менә төптән килгән үрнәкләр. Менә Менә моны күрсәтик. Бул бит күптәнге күлмәк. Бул где-то 50-нче елларда куелган, наверное. Менә шул же үрнәкләр менә бездә шул. Һәр җирлекнең үз ягына гына хас көйләре була. Менә әле генә яңгыраган көй ул Чиләбе өлкәсенең Арыслан авылы көе. Һәм минем янәшәмдә Гүзәлия апа, менә мин сезнең йөзегезгә карадым, бу ничектер сагышлы көйгә охшаган, шулаймы? Менә нәрсә әйтергә теләдегез сез әлеге көй белән? Бәлки бу көйнең тарихы бардыр? Бар. Бұл көй инде бұл солдат узату көйі. Аны елап тұрып солдат узатқаннар бұл көй белән. Арбаға төйәлеп, элегрәк инде ат белән солдатка узатканнар бұл көй белән.
Менә бит димәк инде моны әле мин беренче тапкыр ишетәм бу көйне. Чынлап та менә безнең тамашачыларыбыз өчен дә бу яңалык булгандыр. Гүзәл апа, сез белән якыннан танышыйк әле. Сез үзегез кайларда эшлисез? Кем булып эшлисез? Мәдәният йортында эшлеймен, клуб работник, методист булып эшлейм. Тапшырыгызның исеме «Уйнагыз гармуннар» дип атала. Димәк инде без гармун тарихлары белән танышабыз. Менә сезнең гармунга өйрәнү тарихы ничек булды ул? Мин гармунга баянга күчетмей башлагач, баянда әзрәк тарта гармунга күчтек. Менә әлерәк инде. Бу димәк сез бала чактан Юк, бала чактан 20 яшькә хәтле вообще тотканым булмады. 20 яшьтә башлап баян тоттык. нәрсә сәбәпче булды? Нәрсәдән шулай кирип киттегез? Әнием уйнады. Әнием уйнагас, әнием Башкирияда яшәй торган иде. Ул кунакка килсәләр уйныйды, мин ярата торган тыңларга аны. Менә гармунны кулга алгач, гадәттә нинди хисләр биләп ала сезне? Нәрсә турында уйлыйсыз? Кем өчен уйныйсыз? Гармун уйнагас, инде минем күз алга килә. Картнеемнең бию көйләрен безе такмак әйтеп бейетә торганы. Шул көйләр көйен уйнасам инде картнеем килеп күз алдыма баса. Менә солдат узат, үзем солдат узаттым бит инде. Үзебезнең якта улицада яшәгән иремнең әнекәшен уйнатканда шул көйне уйнап, шулар без күз алга килә дә әйтә, арбада төялеп китеп барганнар. Без арба белән Димәк инде Зилда озаткан идек, зилдың арбасында шуны уйнап китеп утырганнар, без күз алга килә дә чай елап торып. Менә чынлап та тамашачыларыбыз матур бит, менә шундый матур апаларыбыз, безнең шундый матур иттереп үзләренең гореф-гадәтләрен саклап, үзләренең милли киемнәрен саклап, алар менә шулай матур итеп гармун моңнарын тирә-якка яңгыраталар. Һәм әлбәттә инде безнең бар тик бер генә теләгебез, шушы гармун моңнары һичкайчан да тынмасын. Кулыгыздан гармун төшмәсен. Хөрмәтле тамашачылар, минем янәшемдә Арыслан авылының гармун устасы Илфат абый Хабибуллин. Илфат абый, хәлләрең ничек? Әйбәт. Аллага шөкер, карый менә гармун кулыңда, бармаклар йөри. Аллага шөкер, исән сау. Илфат абый, сез кем булып эшлисез? Мәктәптә завхоз. Завхоз. Гармунга ничек килдегез сез? Өйрәндегезме, өйрәнмәдегезме? Үзегез самоучкамысыз? Самоучка. Самоучка? Илфат абый, менә хәзерге заманада менә шул Арыслан авылында менә сезнең кебек гармунчылар бармы ул тагын? Бар. Яшьләр бармы алар арасында? Молодежьлар бар әле. Сез инде ничек дип әйтергә, беренче кеше инде авылда гармунчы булсаң инде теге любой туйда, любой мәҗлестә, сабан туйларда, бүләк җыйганда сез инде алда барып шулай яшәп ятасыздыр дип уйлыйм. Дөресме икән? Бүгенгә шулар. Без сезнең белән саубуллашабыз. Исән, имин булыгыз.